бергә, кышлар киләләр безгә. Салкыннарга бирешмичә уздырыйк әле бергә. Ак кышларны көтмәсәң дә, килә инде ул шулай. Кыш көнендә матур була күк йөзендә тулган ай. Ул кичләрдә урамнарда шыгырдыйлар ак карлар, якты хисләр белән йөри сөешкән назлы парлар. Сезгә мин дә матур теләк телим әле, дусларым, кар бөртекләре китерсен бу дөньяларның ямен. Табигатьнең һәр мизгелен ярата белик әле, кышлардан соң язлар килер, бергә каршылыйк, яме! Дусларым, әле сез Маяк гәзитенә язылдыгызмы әле? Ә минем шигырьләрем белән һәм якташларыбызның әсәрләре белән танышырга мөмкин булачак, Алла бирсә. Ә, газетабызны яратабыз. Ул безгә сөенч шатлыклар алып килә. Бергә-бергә елмаеп яшәргә язсын туган җиребез Татарстанда, матур Азнакаебызда. Сезне дустыгыз Рәфис абый Ханнанов сәламләде.